Şolda законсыз алкоголь сатуу чуракларын ошуклоо боюнча рейд уюштурулду. Текшерүүгө Дәүләт алкоголь инспекциясы район башлыклары чыкты. Игътибар үзәгендә халык телендә фанфуриклар дип аталучы кичкенә шешеләрдә спирт сатучы киосклар булды. Закон нигезендә 95% спирт бары тик аптека шелтәрләре аша гына сатыла ала. Текшерүү вакытында 4 закон бузуу чурагы теркәлде, 400 флакон спирт сатудан алынды. Татарстанда агымдагы ел башыннан крестьян, фермер һәм шәхси хуҗалыкларга 230 миллион сум күләмендә 853 кредит бирелгән. Бу акчалар шәхси хуҗалыкларны һәм авылда аграр бизнесны үстерүгә юнәлтелгән, дип хәбәр итә Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы. Банк кредитларыннан Кукмара, Әлки, Буа, Актаныш, Биектау районнарында актив кулланалар. Әмма Тукай һәм Алабуга районнарында крестьян, фермерлык һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар бер кредит та алмаган. Тукай районында чәчү компаниясе белән Татарстан президенты вазифаларын вакытлыча башкаручы Рөстәм Миннеханов танышты. Бүген ул Бакчасарай һәм Комсомолец авыл җирлекләрендә булды. Республика лидеры, район хуҗалыклары башлыклары, инвесторлары һәм авыл җирлекләре җитәкчеләре белән очрашып, язгы кыр эшләре барышы турында фикерләште. Барысы турында тулырак яңалыкларның кичке чыгарылышында белә аласыз. 9 майда бәйрәм чаралары Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салу тантанасы белән башланып китәчәк. Бәйрәм парады иртәнге сәгать 10-да Ватан-Ана мемориалы каршында була. Көндезге 11 яртыдан Төзүчеләр стадионында солдат буткасы белән сыйланырга мөмкин. Биредә шулай концерт программасы күрсәтеләчәк. Параллель рәвештә бәйрәм чаралары Җиңү паркында оештырыла. Кичке 9-да Төзүчеләр стадионында, 10 яртыда Җиңү паркында һавага бәйрәм салюты җибәреләчәк. 9 май көнне Муса Җәлил проспектында 9 яртыдан алып 12 яртыга кадәр Үзәк урамнан алып Казан проспектына кадәрге юл транспорт өчен ябык булачак.